Юбилейлар алар төрле-төрле. Үзеңнең түгәрәк туган көннәреңне каршы алганда, нишләптер артык яшьләрең турында уйланып утырмыйсың. Ә менә иң якын кешең, газиз әниең олыгая барганда, бу хакта бигрәк тә тирәнтен уйлап вакытны туктатасы килә. Дип башлана Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Сәгадәт Исмаил кызы Джаббаровага багышланган әлеге матур бәйрәм иртәсе. Бүген Сәгадәт апа сезне бар якыннарыгыз бергә җыелып, ихластан 75 яшьлек юбилеегыз белән котларга ашыгалар. Уңайрак утырып, теләкләр кабул итәргә хәзерләнегез. Ә беренчеләрдән булып аны сезгә Ульяновск шәһәреннән улыгыз Ринат, тормыш иптәше Фәридә, оныгыгыз Динара, тормыш иптәше Илмаз, оныгыгыз Айдар, оныкчаларыгыз Амира һәм Алия, кыда-кыдагыларыгыз котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Язмамны балаларча ихласлык белән, минем әнием иң матуры, иң әйбәте дип башласам, меңнәрчә җаннар офыкларга тәгәрәгән кайтаваз кебек минеке дә дип кабатлар. Һәр кемнең әнисе берәү генә, һәр кемнеке иң шибәре, иң ягымлысы. Шулай булырга тиеш тә. Әни бит ул. Мин үземнең якты дөньяда яшәвем, исән булуым өчен Аллаһ Тәгаләгә һәм әти-әниемә бурычлымын. Әнием мине дөньяга тудыручыда, яшәү мәгънәсе бүләк итүче кешемдә. Әни безне үскәндә алдына утыртып, сөеп, кочаклап үбеп кенә утырмады кебек. Кирәк вакытта таләпчән дә була белде. Әти-әни хакын, кеше хакын хакларга өйрәтте. Ярдәмгә мохтаҗ бер кемгә дә караңгы чырай күрсәтмәгез, кулыгыздан килгәнчә булышыгыз дип әле дә әйтә. Дөресен әйтим, кешегә яхшылык эшлибез дип, үзебезгә зыян салган чаклар да була. Нишлисең, тәрбия шундый. Әти белән әни безне битараф булмаска өйрәтте. Бала яратуны төшеләнү дип түгел, ә гомереңнең һәр мизгелендә гаилә, балалар өчен яшәү дип аңлаган әни 1000 кат хаклы булган бит. Үзе белән хәзер инде елмаеп искә ала торган хатирәләребез бар. Мин бит малай кеше. Шулай булгач үскәндә дә, олыгайгач та борчу китерүләрем күп булгандыр инде. Әнкәй буларны барысында оныткан сыман яши. Әти белән бер җан, бер тән булып гомер итүче әнием беренче карашка гап-гади татар хатын кызы. Ир хатыны, килен, 2 бала анасы, оныклар әбисе. Әмма бу беренче карашка гына шулай. Хатын кыз зирәклегенә, сизгерлегенә, игелек тулы җанына сыкланып туя алмыйм мин аның. Үз балаларыма да әнием кебек әни була алмыйм. Без анардан ераграк яшәсәк тә, әнкәйнең һәр вакыт янәшәбездә икәнен тоемлап яшибез. Ул безгә бар яклап ярдәм итәргә тырыша. Яраланган канат булып, бер ялгыз әткәйсез торса да, ул бала оныклары өчен яши белә. Кирәк чакта килеп җитә, ә инде безнең кайтканны белсә, ул кылач җәеп, бар җанын бирергә хәзер булып каршылый. Килене Фәридә белән дә ул үз кызы сыман аралаша. Аларның сүзләре дә туры килә. Гомердә кара-каршы хурлашканнарын да ишеткәнем юк. Бер үк әниемнең сабыр һәм түзем, аңлаучан булуы моның дәлиледер. Кадерлебез, син безнең таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, яшәү өлгебез. Сиңа тыныч тормыш, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, озын гомер телибез. Әнием, бердән-берем син, иң якыным, кадерлем. Гомер бирдең, бик яраттың, мине назлап үстердең. Якынрак кешем юктыр, сиңа гына таянам. Сине үрнәк итеп куям һәм шуңа мин куанам. Йылдызлар бик күп булса да, җылы кояш бер генә. Әни кояштан да якты, зур йылдызым син генә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтлебез сиңа гомергә. Һәр бер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен, 75 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Сәгадәт Исмаиловна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Улыгыз гаиләсе белән юллаган җырны бергәләп тыңлый гәләм.
Бала булгач әнекәй барсы була. Biraz gına şitte тұрабыз. Сиңа кайткач кына иркәләнеп, бишектәге сабый булабыз. Бүген дә бит әнекәй без йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Мәрҗәләрдән тагын төтен чыга, пиш эчендә тәмле бәлештер. Зур-зур итеп безгә кисеп бирдең, кечкенәсе синең әлештер. Бүген дә бит әнекәй biz йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Туган яктан җылы җилләр исә, әлләнкәй мунча якканымы? Көне-төне безне көтәсеңдер, йокламыйча ачып капканы. Бүген дә бит әнекәй biz йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Бүген дә бит әнекәй biz йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Без кайтырбыз бергә җыелып. Дәвам итәбез. Һәм алга таба сезнең хөрмәткә Сәгадәт Исмаиловна, кызыгыз Римма, оныкларыгыз Гүзәл тормыш иптәше Альберт, Илгиз тормыш иптәше Алсу, оныкчаларыгыз Кәрим, Эмилия, Дамир, кода-кодагыларыгыз үз теләкләрен юллыйлар. Инде төнлә, иртәгә синең туган көнең дигәндә, мин әнкәй мендәргә ятып еладым да, шатланып Хак Тәгаләгә рәхмәтләремне дә укыдым. Инде үзем дә 3 тапкыр әби булсам да, минем куанычым һәм бәхетем булып янәшәмдә әнием яши. Бу минем өчен олы шатлык. Әниемнең моңсу күзләренә карыйм да, күпне күргән җанга никадәр сабырлык та, түземлек тә Хак Тәгалә биргән дип уйланам. Шуңадыр, синнән үзем дә күп очракта үрнәк алам. Әнкәй ул аңлатып бетермәслек сихри көчкә ия кеше. Аның тылсымлылыгы балаларын, оныкларын ярата белүдә. Әйе, ул үзе ашамыйча һаман да мине ашатыр иде. Үзе кимичә оныкларына бүләкләр алып бирер иде. Ул һаман да балаларым, оныкларым дип ут йота. Мин эштән килеп кергәнне тәрәзәләр буенда йөреп көтеп ала. Табында кайнар ашым, кайнар чәем, янымда мине һәр вакыт аңлаган да, тыңлаган да газиз әнкәем.
еш кына нидер барып чыкмаса, аның яннарына килеп эшемне бушатам да, ул мине сүзе белән дә, кочагы белән дә тынычлата, алга атларга ышаныч һәм көч бирә. Әбиебез сыман әбиләр дә юктыр. Ул безнең әнкәй белән бер тигез якын кешебез. Еракта торып та ул безне үз дугалары белән саклап, яклап яши. Һәр вакыт ярдәм итә, сагынып безне каршы ала. Безнең бүгенге юбилейда сиңа теләр теләгебез бер генә ул. Ул да булса, әле озак еллар без кайтканда капка төбендә әнкәй белән син басып тор. Без сине бик яратабыз һәм синнән башка үз гомеребезне күз аллый алмыйбыз. Бәхетле кешегә улук юбилейлар насыйп була. Матур булып, ылгайып, 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 75. Әниебез безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Киң күңелле әниебез күпне күргән, күп кичергән. Әти белән тормыш корып, ул һәм кыз сөеп үстергән. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга, 5 оныкчасы да туган, тиздән алар җитәр туйга. Оныкчалар туенда да булсын әни урының түрдә. Гомер атың арымыйча 100гә кадәр торсын үрдә. Сез булганда авылда бар, туган йортыбызда исән. Ялгышмабыз, син ул әни безнең терәгебез дисәм. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гөрләп яшик. Куанычлар гына алып килсен, 75 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Сәгадәт Исмаиловна, матур юбилеегыз хөрмәтенә бала оныкларыгыз алдагы җырны сайлаганнар, күңелегезгә хуш килер дип ышанып калабыз. Иртәләрен таңнар атканда, кояш чыгып нурларын сибә. Тәрәз төбемдәге гөлләремдә минем әнкәемә баш ия. Әнкәй, әнкәй, мәгәркәем минем. Мәңге, мәңге, мәңге син яшә. Әнкәй, әнкәй, йөрәк барам минем. Күңелләрем шулай эндәшә. Әнкәй, әнкәй, мәгәркәем минем. Мәңге, мәңге, мәңге син яшә. Әнкәй, әнкәй, йөрәк барам минем. Күңелләрем шулай эндәшә. Тормыш сукмагыннан барулары җиңел булмагандыр кайчакта. Үлешенә тигән көмешенә зарланмады әнкәй бер кайчан. Әнкәй, әнкәй, мәгәркәем минем. Мәңге, мәңге, мәңге син яшә. Әнкәй, әнкәй, йөрәк барам минем. Күңелләрем шулай эндәшә. Рәхмәтләрне, изге теләкләрне кабул итеп алсын безләрдән. Бәхетле бул, рәхәт яшәни алдагы киләчәк көннәрдә. Әнкәй, әнкәй, мәгәркәем минем. Мәңге, мәңге, мәңге син яшә. Әнкәй, әнкәй, йөрәк барам минем. Күңелләрем шулай эндәшә. Әнкәй, әнкәй, мәгәркәем минем. Мәңге, мәңге, мәңге син яшә. Әнкәй, әнкәй, йөрәк барам минем. Күңелләрем шулай эндәшә. Әнкәй, әнкәй, мәгәркәем минем. Күңелләрем шулай
Алдагы кутлау сәламебезне сезгә дип яңа Зимница авылыннан бер туган кардәшләрегез. Абыларыгыз Мөнир һәм Рафик, тормыш иптәше Румия баланыклары белән, киленегез Расимия баланыклары белән, Ульяновск шәһәреннән энеләрегез Илдар һәм Наил гаиләләре белән, яңа Зимницадан племянник һәм племянницаларыгыз Расимия, Рәшид, Халифә, Рушания, Равилә, Суфия, Зәйтүнә һәм Тәүфик барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле, яраткан сеңелебез, хөрмәтле апабыз. Менә инде гомер тәгәрмәше тәгәри, син дә 75 яшеңә килеп җиттең. Бүгенге көнеңдә исемеңнең аңлатмасына кайтабыз да, әле яңа гына ул шын бәхетле дигәнне аңлата башлагандыр. Тыныч картлыгыңны татлы бала аныклар арасында каршыла ул олы бәхет. Сөекле кардәшебез, ул бер йөрәгенә барыбызны да сыйдырган, һәммәбез өчен дә борчылып торучы, туганнарым дип җан атучы иң сөекле кешебез. Улы яшенә карамастан ул атна сайын туган йортына кайтып, абыйларының хәлен белеп, кирәк кешесенә ярдәм итеп яши. Без аңа сокланабыз да, аның белән горурланабыз да. Бүгенге юбилеең картлыгыңның түренә атлап килә торган иң матур мәлең булып истә калсын. Синдәй кешеләр бик сирәк очрый. Син гаять үткен, шул ук вакытта гадел телле, кырыс күренсәң дә, синең йөрәгеңнең йомшак икәнен беләбез. Ясаган кисәтүләреңне дә без яратып кабул итәбез. Кадерле кешебез, рөхсәт ит ихлас күңелдән сине матур юбилеең белән котлап, алга табада тулы иман, аек акыл белән яшәү теләргә. Хак Тәгалә саулыктан аермасын, калганы Аллага шөкер җитеп тора. Без сине барыбыз да үз итеп яратабыз. Сөекле кардәшебезгә килдек олы бәйрәмгә. Шул хөрмәткә иң җылысын төрдек теләк бәйләмгә. Гади булган теләкләрнең иң мөһиме исәнлек, 80, 90, 100ләргә дә булсын әле җитәрлек. Туган авыл, туган йортың һәр вакыт ачык тора. Син килгәнне күреп куйгач шатланып табын кыра. Апа ничек тора диеп көндә хәлең сорыйбыз. Синнән хәбәрләр алмыйча бер генә дә тормыйбыз. Бу гомерләр бик кыска шул. Шуңа кадерен белик. Туганлыкның белгәннәргә әҗере зур, шуны күрик. Хөрмәтле Сәгадәт Исмаиловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Әлеге җыр кабат сезнең өчен генә яңгырый. Миндә бер кан, бер үк канага тамырдан. Син газиз туганым минем, бер нәселдән, бер рудан. Син газиз туганым минем, бер нәселдән, бер рудан. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә торганнар. Душманлашмагыз туганнар, хәтта күрешүдә торганнар. Кайгыларым, шатлыкларым, синең белән туганым. Саклап туганлык хисләрен, тишек суларын утларым. Саклап туганлык хисләрен, тишек суларын утларым. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә торганнар. Душманлашмагыз туганнар, хәтта күрешүдә торганнар. Югалышмагыз туганнар, хәтта читләрдә торганнар. Душманлашмагыз туганнар, хәтта күрешүдә булмаганда күңеле, синең өчен иртә кичә ачык минем ишегем. Синең өчен
кеше ашык минем ишеге югалышмагыз туганнар хатта шиклерде турганнар душманлашмагыз туганнар хатта күрешүдө турганнар югалышмагыз туганнар хатта шиклерде турганнар душманлашмагыз туганнар хатта күрешүдө турганнар